Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ! Хозур ТВ телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Инде һәрбер вакытта да бер көннән башлыйдыр, мөгаен. Ул инде адәм баласы бер көн ураза тотса, аның инде күңеле үсеп китә. Кара әле, мин бер көн тоттым бит, тагы берәр көн тотып карыйм әле, моның авырлыгы булмас микән дигән фикергә килә. Һәм инде бу, әгәр дә инде ураза беткәнчегә кадәр моны шушылай башлаган булса, ул инде ахырдан күңеле үсеп тагы да ураза беткәнче Мин бит инде ике көнгә чыдадым, тагы берәр көнне тотып карыйм әле дигән фикергә килергә мөмкин. Менә шулай иттереп, адәм баласы әкертен генә инде ул уразага үзенең көчен биреп, үзенең барлык энергиясен дип әйтик инде, бөтен энергиясен туплап, ул шулай иттереп инде әкертен генә уразага кереп китә. Уразадан куркырга кирәкми, ул савыгу, ул нәфесне үзенең акылы белән идарә итер өчен бирелгән гамәл. Без әгәр дә инде нәфесебезне үзебезнең акылыбыз белән идарә итә алмасак, моны инде тота алмабыз, наверное. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип, иншаллаһ, саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!